800 сумлык эш башкару. Үч төрләренә килгәндә бүгенге көндә подрядчик эшләрен башкарып чыкты, төгәлләнде. Монда безнең башкарасы калды, юбилейный %13 елның подъездларны бутлап чыгу, монда инде агымда ремонт эше белән генә башкарып чыгачакбыз. Калган эшләре төгәлләнде. Шулай ук быелгы елны без подъезд ремонтлары белән шөгыльләндек. Эшләдек монда Төнья урамы %20 йортта, Тынычлык урамы 25 йортта, Ленин урамы 13 йортта. Тоже игәт кенә сыйфатлы итеп эшләнде. Монда эшләде подрядчигы Волгастрой сервис. Шулай ук быел бит инде әйткәндә тагында инде бу инде индивидуальный отоплениега күчә. Быел 57 йорт. Бу эшләр башланган инде 2013 елны. Шуңа инде бу 2013 елдан 2020 елга кадәр бөтенесе бар 77 йорттан безнең 18 йорт күчкәне үзенең нәтиҗәлелеген күрсәтте. Шуңа инде быел 57 йортта күчеп бетәчәк. Монда 1260 квартир. Ну, шуңа әйтергә кирәк тагында инде моның үзенең тагын безнең винканаларның әһәмиятле эшләмәвен күрсәтте. 30 йортта аңа выходлар әйтергә кирәк табылды. Бүгенге көндә подрядчиклар билгеләнде. Бу эшләрдә инде бу аерда эшләнеп чыгачак. Инде якынлашып килүче бу атнада инде төзүчеләр көне, шуңа инде барлык төзүчеләрне әйтергә кирәк, бу башкарылган эшләр төзүчеләрдән башка башкарып булмас, шуңа инде аларның якынлашып килүче бәйрәмнәр белән котларга кирәк. Котлыйм һәм аларда алдагы эшләрендә дә уңышлар, коллективларында тынычлык, исән-имин теләп калам.